ولدي حسبي الله قل فما خاب عبد دعا الله الله لا إله سواه لا تخالطه ظنون ولا العيون تراه الله جل في علاه. Бүгін зор бәйрәм Қазан шәһәренең туган авылым ресторанында Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтен оештырган намаз уку курсларын тәмамлаучыларга сертификатлар, шәһадәтнамәләр тапшырылды. Әхмәт Шәрәфиния Нуриястан кызы, Әхмәт Сафина Мәдинә Хәким кызы. Тілегім көптен бар менің үйренірге. Намазны мен алданырақ оқи башладым енді. Бұл 6 потокта, 6 поток әйтемен ішіндені татарша меңа сиравны білмеген әйбірлерінің пайдасы болды. Көбірәгім мен қызым білін, әгілнара қызым білін. Оларға өрнәк болсын деймді. Гөлнара, намаз укырга өйрәнү авыр булмадымы? Yok bulmadı Allah'a şükür. Ничә вакыт күләмендә намаз укыйсыз? 5 тапкыр укыйм. Берәр ел булдымы әле? Yok, bir ay гына. Allah'a şükür. Менә яшь кызларга әйтәсем килә, җирегез, укыгыз. Бу Алла рәхмәте белән безгә килгән возможность. Мин татарча бик яхшы белмим. Шуңа күрә без менә безнең бик рәхмәтлебез сезгә Айгөл ханым, Лилия ханым, Самира, Гөлназ. Сез безгә Дәнис, Алмаз, Ясир, бүтнегезгә бик зур рәхмәт. Килгән сән безгә бүләкләр бирәсез. Аларга шиксез рәхмәтләребез сезгә. Исәмсез, мин Мөхәммәтҗанова Наилә. Мин бу курсларда бик әйбәт укыдым, миңа бик ошады. Теләүчеләр булса, килегез, бик күп белем аласыз. Ул сезгә бик кирәкле. Әмма сез курслар алдыннан намаз укыйдыгызмы? Мин намаз укыйдым. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Безнең Ислам беренче адымнар дип аталган проектыбыз бик зур популярлык казанды. Әгәр дә менә сезнең арагызда да намазга өйрәнер идем, ләкин мәчет каршындагы курсларга барырга вакытым юк, мәдрәсәдә йөрергә вакытым юк дип уйлый икән, алар безнең диния нәзарәтенә социаль бүлеккә мөрәҗәгать итә алалар. Сайтка керергә кирәк, социаль бүлек дигән юлны табып, контактлар арасында безгә шалтыратырга кирәк. Без иншалла февраль аенда яңа потокны, 7нче потокны җыярга ниятляп торабыз. Бу курсларның дәвамлыгы ничек? Ничә ай шөгыльләнәсез? 2 ай шөгыльләнәбез без. Анда шушы 2 айда 8 яисә 7 дәрес була. Иң беренче дәресебез тәһарәткә, аннан соң килгән 2 дәресебез намазга багышлана. Аннары инде сира, гакыйда фәннәре, хәләл, закат, хаҗ мәсьәләләрен без күтәрәбез. WhatsApp чатында безнең укытучыларыбыз да, остазларыбыз да һәм катнашучылар да бар һәм алар инде һәр вакытта да шушы намазга кагылышлы сораулары белән мөрәҗәгать итәләр һәм алар инде әлеге сорауларына җаваплар алалар. Калган дәресләр сира, гакыйда, хаҗ, закат, ураза мәсьәләләренә багышлана. Гомумән алганда ислам беренче адымнар булгач инде ислам нигезләре шушы дәресләрдә безнең карала. Әгәр дә инде безнең тыңлаучыларыбыз арасында чит өлкәләрдә яшәүчеләр булса, алар онлайн форматта алачаклармы дәресләрне? Онлайн форматта да мөмкин. Безнең хәтта менә Хузур нәшрият йортында хәзер татар мәдрәсәсе, онлайн татар мәдрәсәсе дә эшләп китәчәк. Без үзебезнең проектыбызны шушы регионнарга бүләк итеп җибәрә алабыз.